За истекшие сутки в республике зарегистрирован 91 случай новой коронавирусной инфекции. Республикада коронавирус белән бәйле вазият тотрыклады. Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары. Бу атнада авыручылар 15% арткан. Бу күп түгел диләр. Ә менә грипп һәм ОРВИ яктыручылар киресенчә 41%-ка күбәя. Олылар да, балалар да авырый. Если на прошлой неделе находки гриппа составляли 131 случай, то... Узган атнада ауручылар 131 кеше болса, бу атнада 413, шуның 82%-нда H1N1 штамы ашықланған. Бу дуңғыз гриппа ол ауыррақ оза. Температура бірнеше күн түшмеске мүмкін. Это тот свиной грипп, пандемичный вирус, который был в 2009 году. Республикада гриппның бірнеше түрі ашықланған. Метапневма дегені балалар һәм яшы 60-тан узған кішілер үшін қорқыныш деп белгілеген. Шуңа сақланырға кеңеш итәләр. Битлік киіп йөрерге, қолларны махсус сыйықша белән эшкәртергә, иммунитетны нығытырға. Ауырып киткән шырақта өйгә табип шақыртырға керек. Хастаханәгә барсаң, башка вирусларны йықтыру қорқынышы зур. Халық медицинасы ярдәмендә генә дәвалану организмға күбрәк зыян салырға мөмкин. Шуңа табип пушканы үтәү зарур. Подъем заболеваемости был прогнозируем. Сезонлы ауруларның көчәешәген алдан фаразладық. Шуңа барлық даруханәләр, хастаханәләр кирәкле дару запасларын хәстерләде. Препаратлар җитәрлек. Необходимым лекарственным средством. Алда яңа йыл бәйрәмнәре, табиплар һәр көнне эшләячәк, графиклары төзелде, ди Владимир Жаворонков. Шуңа яллар күңелсез үтмәсен өчен кеше күп җыелган урыннарда йөрмәскә, бина эчендә битлек кияргә киңәш итәләр. Бигрәк тә йөкле хатыннарга саклану зарур. Әгәр дә алар авырып китеп, температуралары күтәрелсә, кичекмәстән табипка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр үзегездә авыру симптомнары тоясыз яки чирлисез икән, өлкән яшьтәге туганнарыгызга барып, аларны бәйрәм белән котлаудан тыелып торырга киңәш итә белгечләр. Чөнки алар авыруга тиз бирешүчән һәм нәтиҗәсе аянычлы тәмамланырга мөмкин диләр. Чулпан Касымова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.